Хайырлы күннәр, хайырлы кичләр. Кадерле тыңлаучыларым, Истанбул малайы дип аталган әсәремне укуны дәвам итәм. Кум капы базарында. Үй хуҗасының малайы Манук бераз өлкәнрәк яшьтә булганга күрәдер, Кайчак, Мәхмәт, Христос һәм башка урам малайлары, кечерәкләр аңар каршылык күрсәтмичә, ярып китәләр иде. Базарда үлән сатарга да шул Манук котыртты аларны. Манук әнисе белән базарга баргач, дере оты үләнен сатканнарын күреп кайткан. Төрекчә укропны шулай әйтәләр. Асылда дере оты кәлимәсе фарсыча дере, таза, тере дигәннән һәм төрекчә ут, үлән сүзеннән ясалган. Ягъни тере үлән, яңа өзелгән үлән. Манук урам малайларын җыйды да базарда сату белән шөгыльләнергә һәм акча эшләргә тәкъдим итте. Бик эшлекле кыяфәт чыгарып, базарда дере оты сатып утыралар, ул безнең бакча артында гына үсә. Өй артыннан тимер юл уза, шул тимер юл буйларында, диде. Мәхмәт бераз икеләнеп куйды, ләкин каршы эндәшмәде. Шуннан да өй артыннан поездлар үтеп йөри, ерак барасы түгел. Ул арада малай ныграк котыртты. Менә шул базарда сатыла торган үлән тимер юл тирәсендә тулы дим. Әйдәгез җыеп кайтабыз һәм без дә сатабыз. Базар көнендә урам малайлары бергәләп үлән җыйдылар. Сатарга җайлы булсын өчен бүлеп-бүлеп җепләр белән бәйләделәр. Шуннан Манук, Мәхмәт тагын 2-3 малай базарга китте. Үлән сатучылар арасыннан урын таптылар, җир өстенә кәгазь җәеп, җыйган үләннәрен тезеп салдылар. Күп тә үтмәде, сатып алучылар туктала башлады. Кайберләре берни сорап тормый алып китәләр иде. Урта яшьләрдәге апа тукталды һәм ниятер шикләнде. Үләнне сындырып кабып карады. Шунда чәрелдәп кычкырып җибәрде. Фу, әши, тәмсез, ни сатасыз? Бу дере оты түгел. Шунда якында гына үлән сатып утырган киң җилгәле, олыгаеп барган базарчы абзый җил атлап якынлашты. Күрәсең, баядан бирле читтән күзәтеп, үзенеке сатылмаганга буларныкы сатылганга эше пушып утырган. Килешкә үк. Каян чыкты бу сатучы кисәкләре, дип кычкырды. Малайларның җирдә яткан үләннәрен аягы белән типкәләп-чәчкәләп ташлады. Җитмәсә, сүгенә үзләрен кыйный ук башлады. Ишәк улы ишәкләр, сатучы кисәкләре. Манук үлән ашап караган апа кычкырганда ук шылган икән. Абзыйдан аңар эләкми калды. Калганнар җилкәләреннән тотып селкегән базарчы карттан ничек кычкынырга белми аптырады. Аның өстенә тавышка җыелганнар уратып алды. Һич кенә дә качам диме. Өсләренә ябырылган базарчылардан куркып елап ук җибәрделәр. Башка сатучыларның икмәген ашарга килдегезме, намуссызлар? Абый, җибәр безне, без дере оты сатабыз. Тәрбиесезләр, нинди дере оты булсын бу? Папатия. Абый, без белмәдек, Манук абый дере оты диде. Папатия дигән ромашка була. Әле уртадагы сары төймәсенә урап тезелгән ак таҗлардан торган чәчәкләрен ашарга өлгермәгән иде шул. Дере оты белән бутарга бик мөмкиннәр. Яфраклары, саплары укропны хәтерләтә. Нәзик, шатлы. Базарчы абзый бераз тынычланды, кычкырудан туктады. Бая булар янында башка олырак малайны абайлаган иде шул. Хәзер күренми. Шуган димәк. Манук дигәннәре шулдыр. Манук ияртеп алып килдеме? Әйе. Абзый котларын тагын бер кат алып, каш астыннан сөзеп карады. Аннары җиргә чәчелгән папатия яфракларын аягы белән яңадан читкә тибеп җибәрде. Йомшарырга, кызганырга һич уе юк кебек. Бираздан күңеленә мәрхәмәт килде, күрәсең. Усал тавышын баса төшеп, аталарча үгет нәсихәтен бирде. Һәр сүзгә ышанып йөрмәгез. Акча эшләре булганда үзегездән гайре өлкәннәр белән киңәш итегез. Барыгыз, кайтып китегез. Күземә күренмәгез. Мәхмәтләр мышык килеп кайтып бара иде, ни күрсеннәр. Өйләре каршында Манук көтеп утыра. Елауларын оныттылар, Манукка чат ябыштылар. Син безне алдадың. Дере оты дип папатия җыйдырттың.
Кемдер базарчы картның каты кулы үлегүдән кызарган җилкәсен күрсәтте, кемдер аркасын. Малайлар арасында акырышып-бакырышып кичәйгәннән-кичәя барды. Акырыш-бакырыш кичәйгәннән-кичәя барды. Манук аларны туктатырга тырышты. Мин бит белмәдем. Тимер юл буеннан җыеп саталар дидем. Сүзен әйтеп бетерергә ирек бирсеннәрме? Үзең ташлап качтың. Ничек инде белмәдең? Синең аркада безгә эләкте. Кыйнарга ук җөрьәт итмәсләр итүен, әмма дуслыктан ваз кичеп китеп барачаклар. Манукны кесә төбендәге акча коткарды. Шуларны тизрәк кесәсеннән чыгарып алга сузды. Миндә менә сатудан кергән бераз акча бар. Хәзер шуңар туңдырма алам. Базар вакыйгасы онытылды. Әле генә дөнья бетереп талашкан малайлар ире урам туңдырмачысы янына чапты. Икенче мәртәбә базардан Мәхмәт әнисе белән икәүләп елап кайтты. Сәрвиназ аны базарда сумка күтәрешер дигән уй белән ияртеп барган иде. Файдасы әллә ни тимәсә дә малай кеше бит. Әйдә булышырга өйрәнсен. Шулай бер кулына Мәхмәтне, икенче кулына сумкасын тотып гизде базарны. Базар тулы кеше. Йырып йөрергә, яшелчәләрне сайлап алырга кирәк. Кайда очсыз, кайда яңа чыккан дигәндәй. Шулай байтак кына ара узгач, балыкчы каршына килеп басты. Кулын кесәсенә тыккан иде, янчыгы юк. Акчам юк. Акчамны алганнар. Сәрвиназ тетрәнеп кычкыруын дәвам итте. Бөтен кесәләрен карап чыкты. Сумкасын бушатты. Һич таба алмады. Ул арада Мәхмәт үзгәләнгән әнисенә карап тормады. Янчык җиргә генә төшкәндер, аяк астын кармалады. Бәлки, килгән якта төшкәндер, кирегә таба китте. Шулай янчык эзләп тамам онытылган. Күтәрелеп басса, тирә-як сатучылар, алучылар белән тулган. Кул арбасы өстерәгән, әле тегесе килеп бәрелә, әле монысы, әнисе юк. Мәхмәт базарда әнисен югалтканны аңлагач кычкыра башлады. Әни, әнисең кайда? Әни, тап мине, әни! Кычкыра тамагы карлыкты, күзләренә яшь тулды. Әнисе һаман табылмады. Сәрвиназ бер ара ойнап киткәндәй булды. Малае янында гына иде бит. Тирә-ягына карады. Юк. Мәхмәт, улым. Ләкин малай ни үзе күренмәде, ни тавышы ишетелмәде. Мәхмәт, улым, кая киттең, Мәхмәт? Әле генә акчасын урлатканга борчылган Сәрвиназ малае юкка чыгудан шаша язды. Базарны аркылыга буйга урады. Әйбер өстенә әйбер өелгән, халык белән тулган базардан кичкенә баланы тиз генә табармын диме? Мәхмәт, Мәхмәт. Җавапка төрле тарафтан җырның сүзләрен һәм көен бутап бетергән, хор җырлаган төсле әллә никадәр тавыш ишетелде. Тавышларны бер-берсеннән айрырлык түгел иде. Апа, ал. Кил, шәй. Әни, әче бурыш, татлы бурыш, кызыл алма, әни. Ниһаять, Сәрвиназ гөрләп торган базарда улының тавышын таныды. Шуар халыкны йырып, тавыш килгән якка таба ашыкты. Юл буйлап алар икәүләп елап кайттылар. Мәхмәт билгеле югалудан куркып елады. Әнисеннән дәләкте бераз. Ә менә әнисе нигә ялый? Янчыкны югалткангадыр инде. Әни кеше хисләрен бәләкәй бала каян аңлап җиткерсен? Озакламый Мәхмәт тормыш сабагын әлләнчә укыткан базардан, һич уйнап туймас грек, әрмән дусларыннан, юмарт лимонадчы абзыйдан гомерлеккә аерылды. Көннәрдән бер көнне Хөсәен татарлар җәмгыятенең чираттагы очрашуында Икенче бөтен дөнья сугышыннан соң Төркиягә мухаҗир булып килгән Җаппар белән танышты. Әлеге танышлык дистә елларга сузылган дуслыкка әвереләсен һич кем күзалламады. Күрәсең, шулай язылган. Башка урынга күченергә дә әлеге танышлык дуслык этәрде. Кунакай килеп китеп йөргән Җаппар 3 бала белән кичкенә бүлмәгә сыя алмый башлаганнарын сизеп йөргән күрәсең. Буш торган өенә яшәргә чакырды. Әтиләре ризалашты. Бер көн өйләре каршына зәңгәр йөк машинасы килеп туктады. Шуңа тиз-тиз төяндылар. Хәтта утыннарын калдырмадылар. Аннары әйберләр арасына үзләре менеп утырдылар. Мәхмәт энесе һәм сеңлесе белән бергә урамга тезелгән балачак дусларына кул булгады. Тагын бер дә очрашмаслар, уйнамаслар бергәләп. Лимон суы да эчеп йөрмәсләр инде. Әмма Кум капы бистәсе һич хәтерләреннән чыкмас.
Ике татар гаиләсе Истанбулның тарихи үзәгендә иң якын туганнар төсле үзара ярдәмләшеп, киңәшеп көн күрә башлады. Өйләре бары тик 3 урам аша. Шуңа күрә еш күрештеләр, еш йөрештеләр. Әсәрнең дәвамы киләсе видеоларда. Тыңлавыгыз өчен рәхмәт. Укыда автор Айзирәк Гәрәева, Акчура.